Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. НТР каналында сез көн темасы тапшырын карыйсыз. Студияда алып баручы мин Гөлназ Кашаева. Татарстанда янгын куркынычсызлыгы режимы озайтылды. Булар хакында тулырак сөйләр Түбән Кама урман хуҗалыгы директоры Илдус Сафин. Хәерле кич. Исәнмесез, Гөлназ, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Илдус Галимуллович, мындай карар әлбәттә кызу көннәр туру белән бәйле, шулай бит? Да. Кызу көннәр быел авыр килде инде, җәй, яз. Без 15 апрельдән безнең керде опасный режим. Если икенче елларда ул барса иде, бер ай инде, 15 майга хәлик яшел чирәмче көнчә дигән. Быел сузылды каралык белән. Бәйгесе көндә дә безнең особо опасный режимда торабыз без. 7 июльгә хәтлек. Бу чорда нинди таләпләр куела? Мәсәлән, ялгышмасам, урманга керү тыела. Учаклар ягырга ярамый, шашлыклар пешергәндә, шулай бит? Урманга керү тыела, пока особо опасный режим, учаклар, шашлыклар, тәмәке тартулар. Но совсем тыела дип андый запрет юк. Пеший прогулкалар, парковый зоналарда ярый инде, но утлар, ниләр ягырга ярамый инде, кереге ярамый. И транспорт буенча инде тоже тыела. Любой транспорт, двигатель внутреннего сгорания, ягулык белән эшләү транспортлары, мопедтан алып, любой грузовой, легковой автомобильләр тоже тыела. Шәһәрдәшләр киңәшләргә колак саламы? Шәһәрдәшләр колак сала, но аларак кешеләр инде, алар, яшьләр инде бик аңна бетермей полной ситуацияны, что бик авыр дип. Булай шәһәр булыша инде, администрациягә рәхмәт, тоже пропаганда баралар, бөтен җирдә пожарничесләр ярдәм итәләр инде. Тоже. Кагыйдә бозучыларга штрафлар күләме нинди? Штрафлар безнең әгәр физлицоларга 5 меңгә кадәр бара инде. Должностное лицоларга 50 меңгә хәтлек, юрлицоларга 500 меңгә хәтлек штрафлар. Янгын куркынычсызлыгы режимы керткәннән бирле ничә беркетмә төзелде? Беркетмә безнең бәйгесенә 10 беркетмә төзелгән. Алар һәр обработкада, без аларны төзибез дә җибәрәбез министерствога. Анда инде ущерб юк инде, пожары безопасности төзелгән. Как предостережение кебе. Алар обработка айта, оннары инде штрафлар. Шул кешеләргә. Салона, да. Илдус Галимуллович, урманнар буйлап кизү туру оештырыламы? Да, оештырыла, конечно. Безнең урманнар бик күп. Әгәр халыкны белмәсә, может, кайсы кеше уйлар, без Нижнекамскида торабыз, Нижнекамскида дип, безнең 4 район. Сарман районы, Тукай районы, Зәй районы и Нижнекамск районы. 43,896 гектар. Безнең дигәнсеңгә 5 экипаж йөри. Тиз утыра. Каждое лесничество, Ликинское лесничество, Ворошилское лесничество, Багряжское лесничество и безнең монда 2 лесничество, Кызылъюлское и Беклянское лесничество. Да, 4 кеше, эч инспектор лесничий и патрульная машина. Каждый машиналар бар, бензиннар бар, кизү торыла. В круглосуточном режиме тоже. Шулай менә. Да. Әлеге эштә видео капканнарда ярдәм итәдер, шулай бит? Алары да бар инде, но аларын бик әйтмибез, тотабыз була, потому что бик опасный җирләр бар, шлагбаумнар куябыз, шлагбаумнарны недобросовестный кешеләр чыра инде. Алып ыргыталар, керәләр. Кая инде сирәбез сабан белән юлларны перекрывать итәбез, чтобы кирмәсеннәр урманга. Недобросовестный кешеләр тоже чыра инде. Кызганычка каршы. Да. Урманнарны саклау буенча җәй көнне тагын нинди кагыйдәләр, чаралар үткәрелә? Ничек әйттек инде, кизү торабыз, профилактика, әгәр инде менә без яздан ясадык, например, мин полоса дип без инде сабан белән, алар әгәр үссә обновлять итәбез аларны, яңартабыз инде, кая үскән, иткән. Тырышабыз инде, гел карап торырга, и монда бик зур ярдәм була, әгәр халык ярдәм итсә, территориялар зур, ереп бер җиргә киткәнчә уже икенче җирдә янгын килеп чыгарга может. Шуның өчен халыкка әйтәсем килә,
қоядыр тетіндер недер куртмаска өйтеп кетмеске просто. Қойда шалтыратырға? Шалтыратырға единый диспетчер службы бар біздің Нижнекамскинікі. И лесной телефон дейлерінде аны біздің 8 800 100 92 0. Жазып оларға керек? Да, лесной телефон. Да. Но егер енді халық айтып қалмаса ол телефонны, просто любой кіші 01 набирайтес или 112 набирайтес номер. Алар біздің табалар, айтес урнан, шынды районда, шынды тетін бар. Алар бізге шығалар сразу. И біз жібереміз непосредственно патруль, машина, пожарный шығып кетеміз. Любой время енді ол тағаттен ме, ертем, анда аны турында ойлар айық. Кем қоядыр көре екен, қоядыр яңылынып, тетін вақытқа қарап тұрмағыз, шалтыратығыз. Біз любой время шығамыз круглосуточный дежурство. Яңғын қорқынышсызлығы режимі қойшанға қадар давам етешек? Давам етешек пока бір кім әйтелмейміз біз, конечно, погодные условиялардан тұрау. Бейгісікіне мен әйтіп өзгайымды, 7 июльге қадылек. Әгер енді погодалар яңғырлар, тынышланса, температуралар түшсе, то может енді туқты алыр да пожароопасный период. Эльдос Галимулович, біздің тамашашыларыбызға нендей тілеклер тілер едіңіз? Тілеклер тілеймінді барыңызға да есенлік саулық, табиғат бик матур, урман, онардан башқа тыры болмайды, ана айталар, лес наши легкие городов, біз чисто суштан башқа яшей алмайбыз. Халық айтасым келейінді, чтобы бережно относились, чтобы урманға. Өзлері урманға шықсалар, нетселер артынан қалдырмасқа, бірінде мусорлар, нелеріні ол от келіп шыға пияладан да қияш қыздырып, эффект лупы, түрлі чаралар болырға может. И нәрсе етмәкші келемінде. Мына штрафлар тұнда айтып өзгайым, может, классибек шаңына бітермейді оланда, 5000 штраф мен яндырсам да. Ол 5000 штраф, например, ол керген ішіңіне йоқтаныш. Егер анда бір куак янса да, біздің, например, мәселе алайк Нижнекамскіні, лесопарковая зона. Бір куакқа даже повреждение болса да, ол уже 100-200 кратном размере бар, это уже уголовное дело, просто шыны тоже аңнарға керек. Мен анда яқтым да, меня 5000 штраф алайты кел уже, ол бара уже миллионные штрафы и вплоть до уголовного дела, поэтому серьезно относиться етірген, шыны айтмәкемді халықны, сарама келемеді. И әйті өзганы, қоя нәрсе келіп шықса енді, шылар шалтыратырға керек. И мен бір-екі сөз етіп кетесі келейді. Урманчылық хінерлері турында. Бұл хінер бик жеңгел болмаса да, но бик керек, ответственный профессия. Егер тілеклері болса, біздің подневедомственный учреждение бар, Лубянский лесхозтехникум. Онда керерге болады 9 класстанста, оқу бушлы, бухгалтерларда шыға. Бұл керек профессия енді. Егер кімнің желаниесі болса енді, егер можете бізге да обращаться сіздерге. Лесничествоға, лесхозға біз береміз направление. Профессия бик. Укырға жібересіз? Да, укырға біз можем біз поддержайтерге. Лубянский лесхозтехникумда біз укыталар бізде Татарстанда. Вақыт табып келгеніңіз үшін сізге бик зор рахмет, Эльдос Галимулович. Бик зор рахмет, сау болыңыз. Қадірлі тамашашылар, есіңізге түсірем, бүгін біздің студия қонағы болды Түбән-Кама урман хужалығы директоры Эльдос Сафин. Ихтибарыңыз үшін сізге бик зор рахмет, сау болыңыз.